Гайса кимәгә кереп, күлне киште һәм үзе яшәгән шәһәргә килде. Менә берничә кеше паралич суккан авыруны ятагы белән күтәреп, аңа китерделәр. Гайса аларның ышануларын күреп авыруга: "Кыю бул, угылым, синең гөнаһларың кичерелде", дип әйтте. Шул вакытта канун белгечләре эшләреннән генә: "Бу кеше көфер сөйли", диделәр. Гайса аларның ни уйлауларын белеп, ни өчен күңелегездә шундый начар уйлар дип сорады. Нәрсә җиңелрәк? Гөнаһларың кичерелде дип әйтүме? Әллә тор да йөреп кит дип әйтүме? Ләкин сез хәзер Адәм угылының җирдә гөнаһларны кичерергә кудрәте барлыгын белерсез. Шул чак Гайса паралич суккан кешегә мөрәҗәгать итеп: "Тор да ятагыңны алып өеңә кайт", диде. Тегесе торып өенә кайтып китте. Моны күреп торган халык куркышып калды һәм кешеләргә шундый кудрәт биргән Аллаһны данлады. Шул урыннан китеп барганда, Гайса салым җыя торган урында утыручы Маттай исемле кешене күрде һәм: "Миңа ияр", диде. Маттай торып артыннан китте. Гайса аның өенә ашка килде. Анда күп кенә салым җыючылар һәм башка гөнаһлылар җыелып, Гайса һәм аның шәкертләре белән бергә ашап утырдылар. Фарисилар моны күреп шәкертләргә әйттеләр: "Ни өчен остазыгыз салым җыючылар һәм гөнаһлылар белән бергә ашап утыра?" Гайса моны ишетеп: "Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Барыгыз һәм мин корбаннар түгел, рәхим шәфкать телим" дигән сүзләрнең мәгънәсен өйрәнегез. "Мин бит тақва кешеләрне түгел, гөнаһлыларны чакырырга килдем", дип җавап бирде. Шуннан соң янына чумдыручы Яхьяның шәкертләре килеп: "Без һәм фарисиларның шәкертләре еш ураза тотабыз. Ни өчен синекеләр ураза тотмыйлар?" дип сорадылар. Гайса аларга: "Кияү әле яннарында чакта туйдагы кунаклар кайгыра аламы? Әмма килер бер көн, кияүне алар янынан алып китәрләр. Әнә шул чакта алар ураза тотарлар. Иске киемгә яңа тукымадан ямаулык салмыйлар, чөнки яңа ямаулык утырып иске тукыманы тарттырыр һәм тишек тагын да зурайыр. Яңа шәрәпне иске турсыкка салмыйлар, югыйсә иске турсык тишелер дә, шәрәп тә агып бетәр, турсык та әрәм булыр. Киресенчә, яңа шәрәпне яңа турсыкка салалар. Шул вакытта шәрәп тә, турсык та сакланып калыр", дип җавап бирде. Гайса шулай сөйләп торганда, янына яһүдиләр башлыгының берсе килеп тез чүкте һәм: "Әле генә кызым үлде. Ә син янына килеп өстенә кулларыңны куйчы, һәм ул терелеп китәр", дип әйтте. Гайса урыннан торып шәкертләре белән шул кеше артыннан китте. Шул вакыт 12 ел дәвамында кан килүдән интеккән бер хатын Гайсаның артыннан килеп үз киеменең чабуына урынды. Ул: "Киеменә генә кагылсам да саугыр идем", дип уйлаган иде. Гайса борылып карады да аны күреп: "Кыю бул, кызым, сине ышануың сауыктырды", диде. Шул вакытта ук хатын сауыктырылды.
Башлыкның өенә кергәч, Гайса анда мәтәм көйләрен уйнаучыларны һәм елаучылар төркемен күреп, "Китегез моннан. Кыз бала үлмәгән, ул йоклый" диде. Аңардан көлә башладылар. Ләкин халык идән чыгарылгач, Гайса бүлмәгә кереп, кызның кулыннан тотты һәм кыз торып басты. Бу хактагы хәбәр бөтен тирә-якка таралды. Гайсаның ике сукырны һәм телсез кешене савыктыруы. Гайса аннан киткәндә артыннан ике сукыр иярде. Давыт угылы, безне кызганчы дип кычкырдылар алар. Ул өйгә кергәч, бу сукырлар янына килделәр. Гайса алардан, "Ярдәм итә алуыма сез ышанасызмы?" дип сорады. "Әйе, әфәндем" дип җавап бирделәр алар. Гайса аларның күзләренә кагылды һәм "Ышануыгызча булсын сезгә" диде. Аларның күзләре ачылып китте. Гайса аларга, "Карагыз аны, бу хакта бер кем дә белмәсен" дип каты кисәтеп әйтте. Әмма алар киткәч, аның хакында бөтен тирә-якта сөйләп йөрделәр. Алар китәм дигәндә, Гайса янына җин кагылган телсез кешене китерделәр. Гайса җинне куып чыгаргач, телсез кеше сөйләшә башлады. Моңа халык хайран калып, Исраилдә бер кайчанда мондый хәлнең булганы юк дип әйтте. Ләкин фарисилар ул җиннәр башлыгы ярдәме белән җиннәрне куып чыгара дип каршы сөйләделәр. Гайса гыйбадәтханәләрдә гыйлем биреп, бөтен шәһәрләр һәм авыллар буйлап патшалык хакындагы яхшы хәбәрне игълан итеп, халыкны төрле авырулардан һәм чирләрдән савыктырып йөрде. Ул халык төркемнәрен күреп кызганды. Алар көтүчеләре булмаган сарыклардай борчылган һәм таралган иделәр. Шул чакта Гайса шәкертләренә әйтте: "Урас ашлык күп, ә уракчылар аз. Шуңа күрә үз ашлыгын урып алу өчен эшчеләр җибәрсен" дип, ашлык хуҗасына ялварыгыз.